Алга таба атлыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен, кабатланмас 18 яшьлек гүзәл бәйрәмен Урта Терешка авылында туган батыр егет Риналь Рифатович Асадуллин каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әнисе Ләйлә Шамилевна, әтисе Рифат Мәүлетович, энесе Алмаз, әбисе Халидә Мирзаовна, бабасы Шамил Исхакович һәм барча туганнары котлыйлар. Балакайыбыз, син бүген җитди, өлкән, мөһим гомер мизгеленә, балик булып, 18 яшьлек тантанаңа ирештең. Безнең улыбыз бик тырыш бала. Өйдә дә гел ярдәм итеп яши. Мәктәптә дә ул тырышып укыды. Аннары Сызрань шәһәренең политехнический техникумына укырга керде. Гомердә дә безгә аның өчен кызарырга туры килмәде. Ул бу тормышны тирәнтен аңлап, гел ярдәм итеп яшәргә тырышты. Хәзер читтә булганга, без аны нык сагынып һәм тагы да көчлерәк яратып яшибез. Чөнки бала, ул ничә яшьтә генә булса да, әти-әни өчен һаман сабый булып кала. Улыбыз, син безнең гаиләдә көтеп алынган беренче сабый бала булып тудың. Үзең ата-ана өчен бик ягымлы, шәфкатьле. Әби-бабаң сине нык яратып, җаннарын өзеп бирергә әзер булып торалар. Туганнарың, дусларың да сине нык хөрмәт итәләр. Рөхсәт ит сине бәйрәмең белән котлап, ихластан исәнлек теләргә. Алда бар куйган максатларыңа ирешеп, хыялларыңны тормышка ашырырга язсын иде балам. Синең өчен без таулар актарырга әзер. Тормышны авырсынма. Төрле чагында да без гел янәшә булырбыз. Риналебызның йөзләренә кояш кунган елмаеп, яшәмәсен иде балам гомереңдә моңаеп. Безнең улыбыз шикелле, бүтән балалар сирәк. Үзе сабыр, үзе тыйнак, эзләп алырга кирәк. Раббым үзе саклап йөртсен сине гомер юлында. Язсын иде балакаем хыялларың ашырырга. Мин сине өзелеп яратам. Котлыйм туган көн белән. Өлкән булып җитештең бит 18 яшең белән. Үзең инде хәзер булдың дәүләттә тулы шәхес. Алдатмасын гомереңдә, адаштырмасын нәфес. Гомер буе без сокланып, горурланып яшиек. Бәйрәмнәрең белән котлап, матур җырлар бириек. Кадерле Риналь, әти-әниегез, әби-бабагыз, энегез һәм барча туганнарыгыз теләкләренә без дә ихластан кушылабыз. Бары тик сезнең өчен алдагы җыр яңгырый.
бар